98 газета һәм 14 журнал рус, татар, хәтта удмурт һәм чуаш телләрендә барысында шундый ачык, матур төсләрдә эчтәлекле һәм бай мәгълүматлы. Аларның барысына да 17 июньгә кадәр ташламалы рәвештә язылырга мөмкин. Ташламалы бәядән язылу диктатасы башланды безнең. Бөтен республика гүзәлләре яратып укый торган Сөембикә журналында яңа санны әзерләү белән мәшгульләр. Алдагы 7 көндә әлегә 10 меңлек тиражы булган басмага 15% ташлама белән язылырга була. Һәм дә инде ул менә дигән бүләк. Сез аны яздырып кемгәдер бүләк итәсез икән, әниегезгә, дәвенегезгә, әхирәтегезгә, дустыгызга, туганыгызга ул ай саен килеп торачак. Пандемия чорында онлайн язылучылар саны арта диләр республика басмаларында. Менә Идел журналында дизайн һәм логотипын үзгәртеп 16+ тамашачысына июль санында кызыклы басмалар әзерли. Хәзер без йөз белән борылырга тырышабыз яшьләрнең иҗатына, аларның эшчәнлегенә, аларның шушы татар тормышында кайнаган үзләренең эшчәнлеген күрсәтүгә. Ташламалы чорда газет журналларга язылу өчен почта бүлекчәсенә барырга яки почта хезмәткәрен өйгә дә чакыртырга була. Чыгып йөрисе килмәсә, онлайн язылу мөмкинлеге бар. Татмедиа сайтына кирип теләгән басманы сайларга һәм форманы тутырга кирәк. 50% укучы шушы декада арасында подписка ясый. Менә аңлар өчен бәяләр төшә где-то 10-15%-ка. Шуның нигезендә без эшне алып барабыз. Безнең мәсәлән бүгенге көндә 250 меңгә якын тираж белән Татмедиа газет журналлар чыгалар. Газет журнал уку ул безнең халкыбызның дәрәҗәсенең күрсәткече. Укыган халык бер кашын да җуалмаячак, укыган халыкны бер кашын да беркем алдалый алмаячак. Әлбәттә, ул безнең өчен зур сөенеч, шундый зур тиражлар белән чыгуыбыз. Бу атнада Дәүләт Советында акция узачак, төрле социаль объектлар, картлар йортларын Татарстан газета журналларына депутатлар үз хисапларына яздыртачак. Айгөл Бәдретдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.